Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге белән берлектә менә быел гышыр садакалары җыелды, алар өләшелде мохтаҗларга. Менә безнең 26 мохтаҗ гаиләгә шушы әйберләр, шушы кишерләр, бәрәңгеләр, кабатлар таратылды. Менә шушы гышырларны җыюда катнашкан авыл имамнарыбызга олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәрбер мохтаҗ гаиләгә шушындый олы гышырлар өләшелде. Әлхәмдүлилләх, һәрбер подъездга, һәрбер йортка аларны без җиткездек. Менә бик күп олы рәхмәтләрне җиткезделәр безгә шушы кешеләр. Бик рәхмәт сезгә, бөтенегезгә, бу мөхтәсибләрне, балалардан, миннән. Исән булыгыз, гомер буе яшәгез. Озын гомерле булыгыз бөтенегез. Киләчәктә дә шулай дәвамлы булса иде, шуншындай чаралар күбрәк үтсен иде. Киләчәктә дә авыл имамнары менә шулай мөхтәсибәткә ярдәм итеп, мөхтәсибәт белән берлектә шушындый гышырлар мохтаҗ гаиләләргә һәр елны да барып ирешсен иде. Әлхәмдүлилләх.